Яшерен батырын түгел, акча дөньяның тоткасы булып санала башлады. Бик күпләребез аның артыннан куып тормышыбызның матурлыгын күрми дә диярлек. Ян күршеләр, алар бер-берсе белән бу әсәрдә башта бик тату, бик дус яшиләр. Аннары ничектер аларның бу дуслыклары бозыла, көнчелек китә араларында, гайбәт, көнчелек. Берсе машина алса, икенчесе дә машина ала, берсе гараж салса, икенчесе дә сала. Менә көнчелек аркасында буларның көнчелек каян килеп чыга? Көнчелек килеп чыга буларның хатыннары аркасында. Халкыбызны яратканга күрә, милләтне хөрмәткәнгә күрә, милләткә хас булган тискәре сыйфатларга да бәя биреп, әлбәттә инде якын, чөнки без шушы мөхиттә яшибез бит, бер халык бит инде. Ул 70-нче еллармы, 80-нче еллармы, 2017 елмы ул проблема һәрвакытта яшәп килә. Ул бер-берне хөрмәт итү, көнчелек. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры быелгы сезонда идем тамашачыларга 3 яңа спектакль тәкъдим итеп өлгерде. Аяз Гыйләҗевнең «Әтәч менгән читәнгә» повесты буенча куелган тамаша язучының 90 еллык юбилеена багышланды. Бик яратып, мавыгып барыбыз да Аяз абыйның фикерен, Аяз абыйның сүзләрен җиткерергә тырышабыз. Бик көчле әсәр, аралашмыйча туганлыкны оныткан замана килә бит инде хәзер. Шуңа күрә Аяз абый бик әрнеп, нитеп шул дус булыйк, туганлашыйк, аралашыйк. Бу дөньяда без барыбыз да Адәм Хава балалары ди. Иң авыр жанрлы комедия, әлбәттә, иң авыр жанр. Ана уйнау ягыннан да авыр. Язу миңа калса тагын да күбрәк, чөнки син ул һәрбер психологик яктан образларда эзлисең нидер купкырлыкны. Мондай гади гына, мәсәлән, менә аның әсәрендә Балтакым кулында алсаң инде, ул инде бөтенләй икенче, анда ул трагик төсмерләр аламында, ул чынлап та ул сул нидер ирония, юмор белән бара торган ысуллар, ул миңа калса бик дөрес тә, чөнки шул ук вакытта безнең халыкка хас әйберләр бөтенесе. Ул узак еллар буе авылда яшәгәнгә күрә, авыл халкын шул кадәр үзе дә менә ул мөкиббән авылга, авылны ярата, табигатьне ярата торган кеше буларак, ул инде бөтенесе менә нечкәлекләрен белеп. Шуңа күрә аның безнең халкыбызның менә әйтәсез, кайсы авылга бармай, бар анда юморга бик бай безнең халык. Спектакльне сәхнәгә кую өчен сценарийны актер Илтүзәр Мөхәммәтгалиев язган. Музыка язуны сорап инде театр өчен берничә спектакльгә көй язган Илмир Низамовка мөрәҗәгать иткәннәр. Бу театрның артистлары искиткеч музыкаль булганга, эш бик кызыклы барды ди ул. Күптән хыялланган идем, әйтәм, кайчан Камал театры белән без шулай эшләрбез дип һәм белмим, Аллага шөкер, чакыралар. Махсус язылган шигырьләр миңа ярдәм итте җырлар язырга. Җырлы спектакль моның минем төбешем монда җырлар язу. Чөнки монда бу спектакльдә минем генә музыкам яңгырамый, бу спектакльдә Бах яңгырый. Һәм менә шундый күрше булу Бах белән ул шундый нәтиҗә бирде. Спектакльнең финалында Бах һәм минем музыкам бергә кушылып яңгырыйлар.